Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? 53-нче комплекста территорияны берничә ел элек койма белән урап алсалар да, эшчеләр күренми. Биредә нәрсә төзеләчәк? Шәһәрдәшләр паркларны төзекләндерү концепцияларын кабул итте. Быел кайсы ял итү урыннарын төзекләндерәчәкләр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Чалу укучылары беренче тапкыр Кытай теленнән имтихан бирәчәк. Сынауга әзерлек ничек бара? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Чалу ТВ телекомпаниясына 53-28 йортында яшәүче шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Әлеге йорт янәшәсендә койма белән уратып алынган территория бар. Коймасы булса да, төзелеш эшләрен башладырга ашыкмыйлар. 53-нче комплекста нинди объект һәм кайчан төзеләчәк, сорауга җавапны Мәрьям Файрушин эзләде. Бу мәгълүмат токтасында элек объект паспорты эленгән булса, хәзер аны куптарып алганнар. Биредә шәхси балалар бакчасы һәм сәламәтлек үзәге төзелергә тиеш иде. Тик хәзер нәрсә булачагын үзебез дә белмибез ди шәһәрдәшләр. Балаларга берәр нәрсә яхшы, спортивный учреждение булсын, или детский садик какой-нибудь развивающий. Детсады у нас есть. Вот нам школа нужна. Для 53-го комплекса школа нужна. В других комплексах везде есть. Через подземку вводим внуков в школу, опасно ходить. Там и движение, и все. И сколько аварий было уже. По обращению жильцов мы уже неоднократно здесь уже и собирались, и решали эти проблемы. Жильцы в основном хотят школу для начальных классов, потому что детишек водить в 48-ю школу через трамвайную линию тоже как бы не больно страшновато. Здесь через пешеходку. Шәһәр советы депутаты Виктор Поляков әйтүенчә, башкарма комитеттан килгән хатта әлеге урында балалар бакчасы һәм сәламәтлек үзәгенең булуын расладылар. Тик төзелеш эшләре 2018 елның азагында башланырга тиеш булган. Людей опасает следующее. Вот этот 28-й дом, как вы знаете, несколько лет назад подвергся взрыву бытового газа, и, естественно, там были обрушены перекрытия. Люди просто боятся того, что начало строительных работ может сделать подвижку грунтов, и который может привести к обрушению или еще к чему-то. На мой запрос отреагировал исполком. Сегодня должна подъехать комиссия в 2 часа для того, чтобы посмотреть своими глазами, убедиться, что здесь происходит и как это будет вообще решаться. Комиссия билгеләнгән вакытта килмәде. Берничә көнлек шәһәрдәшләр койма артында махсус техника эшләгәнен дә күргән. Без әлеге мәсьәләнең барышын күзәтеп барачакбыз. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезнең проблема бер часаки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шәһәрдә парк һәм скверларны төзекләндерү буенча җәмәгать тыңлаулары узды. Фикер алышуда чаллы халкы активистлар һәм хакимият вәкилләре катнашты. Исегезгә төшерәм, узган җәйдә шәһәрдәшләр интернетта тавыш бирү ярдәмендә төзекләндерүгә мохтаҗ территорияләрне сайлады. Иң күп тавышны ГЭС бистәсендәге мәдәният һәм ял паркы алды. Тавыш бирү нәтиҗәләре буенча төзекләндерү объектлары исемлегенә Гренада паркы да кергән. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. ГЭС бистәсендә урнашкан мәдәният һәм ял паркында проект буенча йөгерү юллары, үзәк аллея, балалар һәм спорт мәйданчыклары, ял итү урыннары каралган. Моннан тыш паркта чүп-чар өчен урыннар, яңа яктырткычлар һәм велопарковка урнаштырылачак. Шәһәрдәшләрнең үтенече дә бар, төзекләндергәндә наратларга тимәскә кушалар. Чөнки паркның үзенчәлеге дә шунда диялар. Ağaçlar bütünüsü kirek, bu bit urman. Şul urman sesine hava bizge şuşun kirek, şul bizi liçikite. A Park Победa'ga barganı bar, onda ağaçlar ezgine, asfalt kruгом, iki restoran, onda лесного ничего нет. Biz gestam, onda koşabız, жаңгырдан, куяштан. Паркта яңа каруселләрнең булуын инде. Бренди яңалык булсын өчен, кешегә бындагы якын торучы кешеләргә яңалык булсын өчен берән инде. Бала белән йөрер өчен миңа бигрәк тә шуй. Олы оныгым да шушында килә идек. Менә балаларга утырып, моторрак, яңгырларда капланып тора торганрак урыннар булса, бигрәк булыр иде. Менә яңгыр яуган көннәр була. Яңгырлы көндә мотор бит инде, шыкланыр урыннар, мотор урындыклар. Гренада паркында музыкаль һәм белем бирү чаралары, фестивальләр һәм чыгышлар уздыру мөмкинлеге булачак. Сәламәт яшәү рәвешенә зур игътибар бирергә ниятлиләр.
Гренада паркында спорт кырылмаларының сыйфатын яхшыртырга, яңа ял үтү мәйданнарын булдырырга телиләр. Проект авторлары шулай ук ачык һавада кинотеатрында торгызырга телиләр. Шул рәвешле алар яңа аудитория җәлеп итәргә тели. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Быел шалу укучылары беренче тапкыр Кытай теленнән бердәм дәүләт имтиханы бирәчәк. Татарстанда барлыгы 3 кеше әлеге предметны сайлаган. Бер укучы Казаннан, икесе Чаллыдан. Алар 35-нче һәм 58-нче мәктәпләрдә белем ала. Исегезгә төшерәм, 2022 елдан чит телдән имтихан барлык укучылар өчен дә мәҗбүри булачак. Семен Александрова дәвам итә. 我很喜欢学习汉语，я очень люблю изучать китайский язык. Ксения Кытай телен 7-нче сыйныфта укыганда ук өйрәнә башлаган. Кызыклы һәм үзенчәлекле булып тоелды ди ул. Башта телне шәхси мәктәпкә йөреп өйрәнсә, соңыннан мөстәкыйль шөгыльләнүгә күчкән. Быел кыз Кытай теленнән бердәм дәүләт имтиханы тапшырачак. Киләчәктә көнчыгыш телләре белгече булырга исәпли. Готовлюсь дома и в школе. Учу иероглифы, пишу тесты, что-то вроде ческей. Ческей — это экзамен по китайскому. Есть разные уровни. Слушаю аудирование, можно общаться с китайцами, очень хорошая практика. Ксениyaдан кала 35-нче мәктәптә укучы Андрей Сизов та Кытай теленнән имтихан тапшырачак. 我想住在中国，这是我的目标。Мин Кытайда яшәсем килә. Егет Кытай телен әнисе киңәше белән 3 ел элек өйрәнә башлаган булган. Ул чакта инглиз телен яхшы белә идем инде ди ул. Кытай теле курсларына язылган, нәтиҗәдә мәктәптә укыганда ул инде Кытай университеты студенты булу дәрәҗәсенә ирешкән. Так как я уже несколько лет покорен Китаем, я заметил, что на данный момент такие компании, как Haier и Камосталь, проводят свои инвестиции. Решил выбрать специальность административный менеджмент. В будущем я намерен занимать высокие должности в данных компаниях и также помогать своей республике на привлечение больших китайских инвестиций. Кытай теленнән имтихан башка чит телләрнеке белән охшаш. Балалар яза белүләрен, сөйләшә белүләрен күрсәтергә тиеш булачак. Безнең июнь башында булачак. Ул 6-нчы мәктәп базасында имтихан тикшерү өчен белгечләр бар. Алар өйрәтелгән. Шуңа күрә бу яктан бернинди каршылыклар булмас дип уйлыйбыз. Әлеге укучылар имтиханнарга әзерлек белән мәшгуль. Кытай теле мәктәпләрдә өйрәнелми, ул мөстәкыйль әзерлекне таләп итә. Лесенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Быел да шәхси ярдәмче хуҗалыкларда савым сыерлары һәм кәҗә тотучыларга субсидияләр бирелә. Моннан тыш сөтле бикәләргә ветеринария хезмәтләре өчен тотылган чыгымнарга да субсидия кайтарыла. Быелдан әлеге акчалар бердәм субсидия рәвешендә таратылачак. Әлеге субсидиялар халыкка март айында биреләчәк. Бер савым сыерына 2300, 2 савым сыерына бер башка 3300, 3 һәм аннан күбрәк сыерга бер башка 4300 сум. Быелдан республикада тагын бер субсидия гамәлгә керде. Татарстан бюджетыннан козлы сыерларны сәламәт малга алыштырачаклар. Моның өчен республика бюджетыннан 150 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы гадәти сыер алучыларга 30 мең, токымлы сыер кайтаручыларга 40 мең сум акча бирә. Быелдан моңа өстәп тагын 10 мең сум акча алырга мөмкин. Моның өчен сыеры лейкоз авыру юктырган кеше мал табибыннан бу хакта белешмә алырга тиеш. Бу зылда ишкерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приближайте весну с покупками Wesson. Чай «Чемпион» белый 250 граммов 149,90. Консервы 6 соток, зеленый горошек, кукуруза 425 миллилитров 43,90. Действительно выгодно. Акция действует с 12 по 18 марта. Участвуйте в акции «Чудо-огород». Комфортное лечение зубов по доступным ценам в стоматологии «Улыбка» 39 23 23.